Менә син миңа интервью бирелүше. Кайда син огородың кайда? Нәрсә җитештерәсең? Каралы. Бәйләнде помидор алды миңа көн буена төнкәмә тиеп. Мен әйтәм син хәләҗифтең дә шулай бәлки теге мәҗбүри сиңа өйләнгәндер әле син аны. Синең шундый менәзең күренеп тора, железный характер. Син менә башыма менеп утырдың, пока мин шул теге помидорны алмаганчы төшмәдең башыннан и все. Хатта мин барып Мен хатта менә сөт тә алдым, бәрәңге дә алдым инде. Инде кирәкмәгән помидор да алдым менә. Юк, алар мине хәзер. Алар менә әбиләрне төшәм мин хәзер. Алар мине беләләр, шуңа күрә хәзер әрәпләшмәй. Элек алар кырышалар иде. Соңдан белделәр инде кем икәнне. Шуңа бик бәйләнмиләр алар. Бәхәсләшмәй дә алар хатта. Алма что ли, ранетка? Bu kıyar. Күні матур булгач мәйтәм, әбиләр дә йомшап китте бүген. Элек усал утыралар иде. Хатта аны киенгәннәр. Матур киенгәннәр алар. Шундай тегендә караган им, хатта берсе зәңгәр генә киенгән, матур анда тырнакларын буяган. Әйе. Ой. Яратмыйлар безне, журналистларны яратмыйлар, киттек без. Гүмбәс ата. Менә монсы куркмый. Хәлләр ничек? Мин бүтән җирдән алдым инде помидорны. Бәйләнде миңа, өстеннән төшмәде, ал дип. Ахырында чиди алмадым. Ну ладно. Ну. 150-гә сатты килосын, хатта өстәп бирде. Монда ди күпме грамм җитми, мен әйтәм, калган граммларына акча сал шунда авырлыгы өчен дидем. Бүген көне елы булгач, алар йомшап киткән әбиләр. Ачык йөзле бәр дә, усалланмыйлар алай. Кукуруза. Әйе. Кукуруза хатта берсе бәрәңге алдым, берәүннән шикләвек шикле шундый теге ни духовкада бик тәмле була ул. Так, ну монда күп нәрсә бар инде. Безнең базар менә. Элек башта мине белмәгән күрәләр, хатта ни кайсы вакытта усалланалар, бәхәсләшәләр, сәясәт турында сөйләп китсәм дә, хәзер инде аңладылар. Таный башладылар. Шуңа күрә киләм, каршылашмыйлар хатта. Әле бер вакытта килдем дә, нәрсә сата икән. Анда теге мунчага ни нәрсә дип әйтәләр инде. Мунчала дип әйтәләр. Мунчаламы шуны хатта ясалма, ягъни пластиктан. Шуны ни сатып утырга икән. Мин килеп карасам, ул миңа акыра башлады. Бер урта яшьтән дә яшьрәк ханым. Син ди комачалап торасың, каплап торасың, кеше мин товарны күрми. Мен әйтәм, ул син әгәр дә йортыңда теге шул огородта җитештерсәң, мен әйтәм, бакчаңда бер нәрсә, шуны сатырга хакың бар. Монда мен әйтәм, нәрсә дип әйтәләр, клоповник түгел әле. Ни блошиный рынок дип. Мен әйтәм, сез шуның базарын ясамагыз дидем. Ул миңа әрпләшә. Алай булса, мин хәзер әйтәм, син монда сатмайсың, сатмыйсың монда дидем. Ул миңа каршылашып ништер. Нитә? Шунасын инде каршысында полиция. Бардым да. Инде ничек ул? Һәммәсе ризык сатып тора. Бу үйеп утырган да шуны. Мен әйтәм, аның янында тагы икенчесе. Бу бит мәсәлән ничек инде хөкүмәт кешеләре алар түзә, чөнки кеше җитештергән үзенең бакчасында бер нәрсә. Шуның хакы бар сатырга хатта ул. Әйе. Мо имеш менә анда үзәк базары бар, мен әйтәм, шунда үзәк базарына бар да сатып утыр. Анда инде урамда утырсаң да бер кеше әйтми сиңа. Монда мен әйтәм, китеп барыр да, мен әйтәм, шәһәр җитәкчесе, бүтән Казаннан җитәкчеләр белән теге күрер дә, хатта аның янында тагы теге чыган халкымы нәрсәме, ниләр простынялар китереп сата,
Шунасын тағы кімдір нәрсе шығарған. Ол енді урам әлләрсәгә әйләнеп бетте. Шигән базарына. Шуңа күрә бардым полицияға. Кім мұнда кизу, яғни дежурный офицер деп сұрадым да, телефонын айтты ул миңа, рядовой бір. Шунасын мен тегендә шалтыраттым да, кире келсем теге сызған. Әгәр дә ул үзе хақы булсан да торган, никанда не тирей. Сизгән аны. Әйе, шунасын миңа әйттеләр, мен су кіріп кайткач. Ул ди шулык ди качты ул ди. Әйтәм, нигә әрпләшеп торган менә кешегә бәйләнеп әйтәм. Имеш, мен килеп карап торам бит анда. Килдем дә торам. Ул шул теге узган кеше имеш шуларга имеш товар имеш каплап торам икән. Шулай усалланып алар хатта еш шулай була хатта. Хәзер инде Аллага шөкер күренми. Ул әле хәзер бераз тәртипкә керә башладылар алар. Үзләре артыннан җыештыралар, утыргычларны алып китәләр, үзләре белән алып киләләр. Элек анда ящиклар, коробкалар, ямсыз алар хатта кич белән агач астына апарып, агачка элеп әллә ничектер шул бөтен нине мөхитне хатта нитеп ямсызландырып, шулай әллә нәрсә эшләп китәләр янда. Теге пакетларны калдыралар, теге ниләр коробкаларның кагазлары ширеп ята, әллә нәрсә шул теге шергән товарында кайсы вакытта калдырадыр бәлки, әллә нәрсә. Аннан кич белән барсаң инде мәйтәм менә тәртип сакламыйлар. Мәйтәм, әгәр дә сез юлне кеше төсле шунда сәүдә итсәгез, мин аны мәйтәм бер вакытта хәтта шәһәрне җитәкчеләр алдыннан сорау куярга була мәсьәләне. Ник сез менә шуларга бер пластиктан бер галерея ясамыйсыз? Көз көнне алар шунда кирип, яңгырдан ачып шунда утырсыннар, үзенең авылдан түгел инде өйдә җитештерәләр мәсәлән. Ризыклар төрле ясалма мәсәлән, нидән? Яшелчәдән хатта, җимешләрдән, компотлар, шуларны чыгып шунда утырсалар була дип. Шунасын уйладым да, мәйтәм, сез шушы карашыгыз белән шушы менә сатуга ничек карашыгыз килеп чип пешратып җибәрәсез мәйтәм. Аны һәр чакта да мәйтәм, сезнең артыгыздан йөрергә кирәк. Юк, мәйтәм, монда хәзер ул бомжарлар килеп, әллә нәрсәләр чип-сип, бөтен җирне пешратып. Мәйтәм, юк, моны шунасын ахырында мин гаепле булырмын. Мәйтәм, шуңа күрә ул теге гладко было на бумаге, да забыли про овраги, ди шул дип әйтәләр халыкта. Шуңа күрә кайсы вакытта теге яхшы бер ният кеше, мәсәлән, ният белән тотына эшкә, әмма кызганычка каршы инде ахырында соңдан нәтиҗәсендә сөендә торган бер нәрсә дә калмый шундый. Шуны әйтәсем килгән. Белеп булмый ул. Менә халык өчен яхшылык эшләсен килә, әмма ул халык аның кадерен дә белми, бәя дә бирми. Күпме синнән артыннан йөрисең мәсәлән. Алар хатта шул ваимсыз әле вакытында шушы яктамы, бу теге тарафта әле элек газетта эшләгән чакта күзгә төште бер ул вакытта виноград мәсәлән, ул әле бик андай яртылай дефицит буладыр. Көз көнне килгәндә шуны сатып тора урамда бер кеше. Мин аны сатып алдым да, үлчәп караган, кибеткә кирип, танышлардан 1 килода 200-300 грамм җитми. Шунасын килеп тегенә барып теге белән сөйләшим дигәнем, миндә шул чиратта торган бер ир кеше кычкыра, сәүдә итергәннәргә комачалама дип акыра. Мин әйтәм, ал бит 250 грамм, 300, хатта 200 грамм җитми анарда. Үлчәүләрен тикшерергә кирәк. Теге күтләкләнеп, хатта һаман шул әллә танышы, әллә дусы, әллә туган, әллә кем калганнар өндәми торалар. Менә халык әйтәм, ваимсыз, син халык өчен инде тырыш. Аны искә дә алмыйлар алар. Хатта теге Данка дигән бар Горькийда бит. Караңгылыктан шул теге кабиләдәге кешеләрне хатта ул яктыга чыгарып килгән. Алар йөрәген үзеп алганда, йыртып күкрәгеннән алып, шулай юлны яктырткан. Алар аны хатта якты юлга чыккач тапап киткәннәр йөрәгендә, үзендә шул кебек итмиләр алар. Халык кадерен белми, син аны өчен тырышкан өчен.
Ярый, шуның белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз. Менә булар да менә шул кешеләр хатта шул күгәрчен кебек яхшылык эшлисең, алар син балконда килеп хатта төшеп китәләр синең ризыгыңны ашап, шул ук төшеп китәләр. Рәхмәтләр аларның бик зур инде шунда.